Арча районының Ашабаш авылына шақырдылар. Бүгін мында қаз өмәсе. Исәнмесез? Исәнмесез, хош келесіз. Авылда қазлар күпме? Авылда қазлар хайран, байтақ менә бүген бездә инде, әле хайран суймаган кешеләр бездә бар. Дәвам итәчәкбез, аларда дагы шулай бәйрәмнәр оештырачакбыз. Ә сезнең үзегезнең ничә каз? Безнең 12. Субханалла, машалла. Сез һәр елны шулай каз өмәләре уздырып йолкасызмы? Әллә бу бәйрәм генә булачакмы бүген? Казларны йолкып, biz инде аннары фольклор уеннар уйнап, чишмәләргә барып казларны чайкыйбыз, юабыз. Аннары инде шуннан соң каз бәлеше, каз кыймагы көтәбез нидә. Шайтыр бәйрәм итәбез. Суюын кем суя? Бабай безнең авылда, менә үзебезнең йорт хуҗасы бабай суя инде. Өлкән яшьтә 80 яшьлек. Ул бүтән кешегә доверять итмәде инде, русчалатып әйткәндә. Теге үзе элек-электән килгән суюларны менә безгә дә тапшырып калалар инде. Әбиләребез, бабайларыбыз. Әйдәгез татар авылында каз өмәсе ничек уза? Шуны карап үтик. Исәнмесез, апалар? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Быел казлар уңган күрәм. Бик матур, Аллага шөкер. Үзебез шикелле ялтырап торалар. Ә хәзер нишлисез, апа? Рәбез сеңлеп. Üşürалар. Жайлы булсын өчен. Әйдәгез күрсәтегез әле тандыр тапкыр. Аяк, тукта. Сәкәтим. Көтәләр. Бауны жукар. Әрәләр, сәкәтим әле. Канатынан тотсын кәрсә әзер. Нашла көтәләр менә балалар инде. Тукта. Жылкырга жайлы була инде булай. Җиңел түгел инде сеңеләр. Үстергән хайваныңны сата алмыйсың. Держи. Давай. Бөтенесен үзең ашап бетереп булмый бит. Ярайда. Куя тагын. Ә бу казларны нишәтеп бетерәсез, апалар? Минем семьям зур сеңелем. Минем 11 казым бар. Үземнеке үземә балаларга бирәм, каклыйм. Шулай иттереп бетә, сатуга калмый. Әйдәгез монда да кирегез, казларны әле ничә итеп үртүкләйбез дә. Бик асат түгел хәзер эшләре. Менә шулай итеп кадерләп үртүкләп, матурлап та куябыз әле без алар тигез итеп ятсыннар дип. Менә шулай үртүкләгәч, якага җиңелрәк инде, эшләргә җиңелрәк булып китә. Анда әле пешермәскә дә кирәк, пешеп тә китә инде, конечно. Бик пештербез, шулабыз. Әйе. Әйбәтләп үртүкләнә, син тырышып куялар әле анда. Әйтәләрме? Әйе. Ишеттерсең, ишетмәсәң. Хә. Кемгә ничек килдин еллары? Кемнең авыр булды, кемнең Тилкегә җиңел? бетерде тавыкларыбызны. Тилкебе асты бөтен авылыбызны. Ничегрәк аны чистарталар? Казның тәпиен. Тоталар да жылкыйлар. Башта кайнар суга салалар. Кайнар суга Кайнаган суга салалар, әнә аның ние куба, әнә тырнаклары төшә. Тырнакларын аласыз, Тиресләре куба, тиреләре. Косырый. Каз канатларын нишләтәсез? Идән себерек. Мунча эченә керәбез. Исәнмесез, апалар? Аллага шөкер әле без. Казны йолкада башладыгызмы? Әйе. Ярар, молодцы. Менә канатларын алабыз инделек, буларын сыдырабыз, мендәр ясыйбыз сыдыргач, әйләндерик хәзер. Менә шушы итеп нитәбез инде, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Каз янынан ясаган мендәрләрдә йоклыйбыз, кирәкми безгә. Ә кызларыгызны кияүгә биргәндә мендәрләр ясадыгызмы? Ясадык. Внучкаларга да ясадык әле. Ястыкларда ясадык әле җаным. Внучкага да 2 мендәр. Казларны суеп бетердегезме, абый? Бетердек. Алды. Булды инде. Алгар белгән юк. Кунакларга бәлеш кисәбез, хәзер каз җылкып бетереп керәләр дә. Каз ите белән. Каз бәлеше була инде бу. Ах, бигрәк тәмле күренә бәлешегез.
Күлмәкләрнең дә матурларын сайлыйсыз кызлар. Бу күлмәкләр кайдан алынган? Bu bizning Archa rayoni madaniyat yurtidan olib qaytdik. Shunda matur kulmaklar. Shularni kiyib, mana Chishmaga jirli-jirli boramiz, o'yinlar o'ynaymiz yoshlar bilan. Ошабашның шибәр матур кызлары белән танышасы килә. Кызлар, үзегез белән таныштырыгыз әле. Исемнәрегез ничек? Исем Альбина. Минеке Ойгын. Ничек кызлар, авылда тормыш, ни белән шөгыльләнәсез? Кызыкмы авылда яшәү? Рәхәтме? Аллага шükür, әле ярый авыллар бар. Кая барып рәхәтләнеп торган булырык әле. Рәхәтләнеп. Иртә белән сыер савып, сөт эчеп, кибет сөте эчмичә, Аллага шükür. Bütün кеше шунда кайта, сөт, кишер, бәрәңге, атна сайын. Кызлар, авылда калырга теләгегез бармы? Күпләр эшли, бәйрәмнәрне уздырабыз, Аллага шükür. Биебез, җырлыйбыз. Төрле мәҗлесләрдә катнашабыз һәм уздырабыз. Булай авыл сезнең бәләкәй бугаймы? Ничә йорт авыл сездә? 80 тирәсе бар, белмәм. Ие, шул 80. Ие, буш йортлар белән 80 тирәсе бар. Мәчет эшли, клуб эшли, кибетләр эшли, шулаймы? Кибет юк. Калган эшләсә, кибет юк. Автолавка. Атнага бер. İşin almağın. Şuşunda suyunu koyalım. Şunda kaynıyor soğumuna. İşin alğandan soğuk, kalgarını biraz şunda tıqabız. İsenlermesiz, sağlarmasız, kozlarınız simiz olsa, kızlarınız siber olsun. Nikilerinizde. Kızlarımızda dik motor. Ulan, bizirek motor. Kızlarımızda dik şiver, kızlarımızda dik simiz. Kanadı kıvrı kıvrı, oynama başta gelmez, yaşarlarımıza yarım. Oynama vasıta kelimede, mesirine yarım. Siz ne gittiniz mi? Bilip jittik buluşurga. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir vakıtta geldiniz. Nereye digen kız? Her buna kadar kız okuyuz. Gide kızlar. Bizde de gide. Ana, birisi buldu. İyi gelecekler göre başlasınlar. Hocaları da bir heybet, kızları da bir heybet. Elhamdülillah. Yolda şu faytık suyabız indi biz bunda. İyi, balasınlara kurulmayın da kızlar. Yok, tutmadım ne? Ilgirgen. Yukarıga jaylı zingil. Jaylı bir heybet. Bek ustaz okuysiz, молодцы. Казның җыйнын җылкып бетерделәр. Һәр ничәсез апалар? Менә хәзер казларны башта ярып, карлар куеп тордык, майлары ныгысын өчен, алырга җайлы булсын өчен. Менә хәзер шуларның эшләрен алабыз инде. Чистартабыз казларның эшләрен. Апа, шуның кадәрле каты чыга бугай, İyi, hayrançığa işli bit. Gavukaz. Əbiylərin küçü gitmey. Менә bir kat kanın ilerin şey katarız, kaynarlagan için. Ne şuna yürüp çağırırız işin. Kaynarlagız. Onları soğuk. Kaynarlaga şulay motor bulup, öptəlib kite motorayı. Kokkanın içinde yolma. Апалар ничә казны чистартыгыз? Bir kaşıl kadar, 15. Хәзер апаларыбыз, сеңелләребез киемнәрен алмаштырып биеп алачаклар. Hadi tabii
Tenke bular, men şunu salıp çıgam. Kimde bular, şunu tutası bular indi. Bir so'm deb hisoblaymiz, navbatda biribizga birimiz berib borashaqmiz endi. Bir so'm, ikki so'm millatiga. Bir so'm, ikki so'm millatiga. Bir so'm, ikki so'm millatiga. Bir so'm, ikki so'm Kızlar, eylegiz, büyük daldık, şırlap daldık. Hazır Çeşme'ye de barıp qaytık hali. Qaziməsində qatnaşuvchi qizlar kiyantalarini qozlar osib Chishmaga ketdilar. Ular Chishmada qozlarni yuvib qaytashaqlar. Hayırlı halas kızarıyla. Hayırlı halas kızarıyla. İnsan diyorum sağ kayıt. Hayırlı halas kızarıyla. Hayırlı halas Baxtli yitirgan qonaqlar bu xalqlar bu uyga xayrli barakat berib kelasi yillarda qozoni ko'pini asrab Allohum la ilaha illalloh. Apa aytdingiz hali, ne uchun siz mana bularni sevyapsiz buni? O ikinci yılda da qozlar ko'p bo'lsin, aybat bo'lsin, temiz bo'lsin degan. Kızlar keyifleriniz nişik? Allah şeyler yayvet beraber Allah'a şükür. Kanadı akıllı, kolsuz kanadı. Düşsem
boyuna dağlarını başını su boyunda uşak yana kırmızı olsun. Küsülmesin kozları. Hop hop. Hoppa. Hoppa hoppa. Oşamaz kızlar nasıl? Evileri. Yiyebilirim lan. Менә бүген безнең Арча районы Ашабаш авылында каз өмәсе булып узды. Менә хәзер без казларыбызның эшләрен бетергәч, барыбыз да әбиләрне, апаларны шушы түгәрәк стелгә чакырдык. Бүген инде безнең каз бәлеше. Менә сезгә апалар каз өмәсе ошадымы? Ничек? Әйбәт булды. Киләсе елга да киләсез. Allah bilsin, sağ olsun. Allah bilsin. Bazılarınız bek küp olsun. Nasip bulsun. Biz инде менә кичә кичтән берне йолкып куйган идек, шул бәлеш өчен. Шуннан менә бәлеш пешердек шушы казлардан. Dünyalarımız emin olsun, kozlarımız